Исәнмесез, саумысыз, хөрмәтле дуслар. Минем сезгә яхшы яңалык бар. Тагын бер көннән соң яз килеп җитәчәк. Көттегезме? Шәхсән мин зарыгып көттем. Менә инде сыерчык оясы да ясап куйдым. Сыерчыкларның кайтуын гына көтәсе калды. Ә менә җырчы иптәшләрнең, ягъни топ-клип хит-парады резидентларының шулай ук язга карата әйтер сүзләре бар. Һәм сезнең белән уртаклашыр планнары бар. Алдагы минутларда TMTV телеканалында мин Ильяс Газизов барысын да сезгә сөйләп китәрмен. Кышның соңгы көннәрендә бер клипка тавыш җитеп бетмәде. Һәм инде традиция буенча һәр атнада бер клипны заткан сыман, бу атнада да бер клип белән хушлашырга мәҗбүрбез. Уңышлар аңа. Һәм инде язгы айларга яңа клип белән аяк атлыйбыз. Каршы алыгыз, бездә язгы премьера. Гөлназ Сираева башкаруындагы Әткәйле балачак җырына төшерелгән клип топ-клип хит-парадында бүгеннән урын ала. Клипны ошатсагыз, аңа тавышлар юлларга онытмагыз. Кирәк чакта ягымлы да, кырда булулары, кылагымда яңгырыйдыр, балам дип торулары, балам дип торулары. Күңелемне җилкенде çıkmayı sağındıra Ətkəyli balaşağım. Bu dünyada kim күңелле Әткәйләр бик күптер ул, синдәй изге улы җанлы, әткәй башка юктыр ул, әткәй башка юктыр ул. Күңелемне җилкендерә туган ягым,
чыкмый сагындыра әткәйле бала чагым әткәйле бала чагым Салават Миңнеханов бу язда кәҗә сатып алырга җыена. Туып үскән азнакай якларында әле моңарчы кәҗә асраганнары булмаган. Тавыклар гына бар иде ди. Шулай итеп йомырка ашаудан алар кәҗә сөте эчәргә киришәчәк дигән сүз. Кәҗәсе әле алынмаса да исеме инде бар. Кәҗә сөте бик файдалы һәм сөте күбрәк булсын диеп, мин аңа Памела Андерсон дип исем кушачакмын ди Салават. Димәк Салават тиздән кәҗә сөтенә күмеләчәк. Алло. Алло. Кайдамысың? İyi, ben yoldayım da. Ну, күпе көтергә булайын да, тизрәк. İyi, baram. Qarayman da suratыңа, Сикімлі yüzlərіңə, Unutulub бар dünyamına, Күміләмін хисләргә. Biz икәү генә bu җирдә, Арада юк бер сердә, Мәхәббәтне сүзсез генә, Tuyarбыз иреннәрдә. Барам яныңа син көтгенә, Унмам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, Без булырбыз гел бергә. Барам яныңа син көтгенә, Унмам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, Без булырбыз гел бергә. Ufukta kıyaş kızara, Denizden yorga toba, Sina iltir yollarıma, Dolgunları sala. Gelirmen yağımlı jildey, İrkelep nazlı güdey, Tınlasan yürek sırlarım, Birilebler hislerge. Барам яныңа син көтгенә, Унмам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, Без булырбыз гел бергә. Барам яныңа син көтгенә, Унмам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, Без булырбыз гел бергә. Барам яныңа син көтгенә, Унмам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, Без булырбыз гел бергә. Барам яныңа син көтгенә, Унмам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, Без булырбыз гел бергә. Барам яныңа син көтгенә, Унмам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, Без
Ne koyurdun? Şunda var. Язны мин һәр вакыт көтеп калам. Яз белән тормыш яңарыр кебек тоела дип бераз лирика бирелеп алды Айгөл Бариева. Айгөл Бариеваның язга планнары 1. 8 март уңаеннан ул концертта катнашырга җыена. Ялгышмасам, ул һәр вакыт 8 март көнне каяда булса чыгыш ясый. Чөнки төгәл 1 ел элек аның хәтерләсәгез, "Илгә кайтыр юллар бар әле" клибы безнең хит-парадта көрәшкән иде. Менә 1 ел элек тә ул бит шоу-программа әзерлибез дип уртаклашкан иде. Ә хәзер шулай ук чыгыш ясау. Һәм шуннан нәтиҗә Айгөл Бариевага яз белән бергә илһам да килә дигән сүз. Sen bulsan da yanaşam da bulmasan da Utayken ömür geyler baribir uta Qoy vaqtda bik baxtda bular işin Jir yüzünde barlığını bölüjide Qoy vaqtda bik baxtda bular işin Jir yüzünde barlığını bölüjide Kilsen de sin yanlarıma kilmesen de Köteyken küngül keyler var bir köte Janlardağı sağışlarını basar eşin Jir yüzünde barlığını bölüjide Janlardağı sağışlarını basar eşin Jir yüzünde barlığını bölüjide Kötsen de sin kilömüne Kütmesen de Minatlısı yıllar var bir sina ilde Yürekteki suyudan saklar eşin Jir yüzünde barlığını bölüjide Yürekteki suyudan saklar eşin Jir yüzünde barlığını bölüjide Qoy vaqtda bik baxtlı bular eşin Jir yüzünde barlığını bölüjide Janlardağı saçlarına basar eşin Jir yüzünde barlığını bölüjide Yürekteki suyudan saklar eşin Jir yüzünde barlığını bölüjide Yürekteki suyudan saklar eşin Jir yüzünde barlığını bölüjide Jir yüzünde barlığını bölüjide Üç klipni endi qarab o'tdik. Alga taба sizni yuqoriroq pozitsiyalar ketadi. Lekin reklama chiqarilishidan so'ng Hurmatli do'stlar, Top Clip hit paradında bugun jirchilar bilan birgalab yozni qarshi olishga hozirlanamiz. Yoz kuni endi bilasiz, og'achlar kiyini, qizlar tunlarin jingil sharak kurtkalarga olishtira boshlaydi. Bu aytim Elvira G'ammatova bilan Alina Safiyulinova diktatura keladi. Alinasi endi kupalniklar olib qo'ygan. Alina orttirib jibergansin deb aytasi keladi. Lekin borsida durust.
Ул иренең отпускысын көтә. Тигесе эштән ял алу белән алар көз көне кышлар киткән сыман, яз көне җылы якларга барырга җыена. Әллә инде кышларның яз көне ни өчен безгә кабат кайтканнарын тикшереп кайталармы шунда? Иртәгә безнең концерт кайда әле? Әйтә түгелме соң мине? Әйтмә дә шул. Әйдә кой, тигән дип булмаса. Балалар да көтә торгандыр. Әйдә, кайда. Tırmış seyir nasip yarın diye de ölüşüne Eylene ol bu dünyada in kadirli kişine Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Min yaratkan, yar üstürgen, rəhmətim qaynanama Tigiz tatu, yaşav rəxət, bu üç günlük dünyada Nasip yarın, balaların, ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Nasip yarın, balaların, ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Birgenine min şükür deyim qanağat yazmışına İtürlerin nurga tula havalar tavışından Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Bəxtli yazmışı Bəxtli yazmışı Yerine düşkene bulgan uf. Eyde sürpriz yapsın hadi özlerine. Ele hacı bir saatin uşafal. Jürşi Azaliya Zinnet'nin hisli kız икәнен күптән шамалы идем. Сүз яз турында кузгалгач, ул бигрәк тә хисләр ташкынына кирип шумды. Минем йөрәгемдә бит һаман яз, мәхәббәт язы яши. Тыңлаучыларыма мин язның инде беренче көннәрендә үк яңа җыр бүләк итәчәкмен. Ул җыр мәхәббәт турында һәм сиңа гына дип атала диде Азалия Зиннәт. Әле хисләр дигәннән яз көне гармуннар уйный дип әйтәләр. Ә Азалия аны абысына уйнарга куша. Ну тегесе дә бит инде тик тормый. Уйный да уйный. Yakta yigitler küp Diginin şunun fayda Көңелем жилкініп кетті Улы ойнаса гармонда Сандық ашлар бушқа сайрай Сенің күймай жаным
Uyna keyin barsının da o'zgarib. Uyna ali sizlarib, yosh yurakni qizdirib. Uyna uyna keyin uyna sevib sizlarib. Uyna ali sizlarib, yosh yurakni qizdirib. Uyna uyna keyin barsının da o'zgarib. Uyna ali sizlarib, yosh yurakni qizdirib. Uyna uyna keyin uyna sevib sizlarib. Uyna uyna keyin uyna sevib sizlarib. Top klip kit paradında bugün yazını qarşı alırga әзерләнәбез. 5 klipni indi qarab үттек, алга таба сезне беренче 5лек көтә. Кунакларга йөришик җырын башкаручы Азат Фазлыев сыерчык ясы ясарга вакыт юк. Теге елны улыма бакчадан ясарга кушканнар иде, бабасы ясап бирде ди. Инде яз көне Азатны кабаттан концертлар һәм гастрольләр көтә. Ә менә язның иң матур күренеше минем өчен табигатьнең яшелләнә башлавы ди Азат. Димәк, Азат яшеллекне ярата булып чыга. Яшеллек ул акча түгел микән алай булар? Yaşıygeli bu turmuşqa biz seyini bugüne Yok var şel yerimeyikşim Faykeyini bugüne Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga fayrışıygeli Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga fayrışıygeli Jarılık bir kungel aşık belikle kaderini Yenleşede bulganların bağlar bir kaderini Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga fayrışıygeli Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga fayrışıygeli Yanda yakın dostlar barda Hiç de mıngayma Bizning barlık işlerimiz bara bütün ayıga Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga fayrışıygeli Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga fayrışıygeli Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga fayrışıygeli Rahatlanıp Yaşıygeli Konaklarga Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga fayrışıygeli Konaklarga fayrışıygeli Sizning bilen konaklarga biz yürüşüygeli
Rahatlanıp yaşigali. Qonaqlarga hayır gali. Күпләребез язгы чорда яхшы яңалык көтәбез. Автор башкаручы Нияз Сафиуллинның хәзер үк сөендерерлек яңалыгы бар. Аның Юллар дип аталган CD альбомы дөнья күргән. Җырлар белән бергә дискның тышында сез аның биографиясе белән дә танышып чыга алачаксыз. Нияз клибында сыман һаман да юлда. Чөнки җырчыларны инде юл йөртә. Ничә мең чакрымнар үтеп, кабат кайтып керәбез, Юлда төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, без синең куллагына. Юлда төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, без синең куллагына. Qaza urab ötsün Yirmike beride uzışıp Yolda türlü haller bula Yağmurda buranıda Xoday zinhar isen yürüt Ve senin kulağına Yolda türlü haller bula Yağmurda buranıda Xoday zinhar isen yürüt Ve senin kulağına Ayıqa baştan oturıq Keşi gımırı qısqa bit Ulu zor qayğılar tudırmıq Yolda türlü xəller bula Yağmurda, buranıda Xoday zinhar isen yürüt Ve senin kulağına Yolda türlü xəller bula Yağmurda, buranıda Xoday zinhar isen yürüt Ve senin kulağına Xoday zinhar isen yürüt Ve senin kulağına Ve senin kulağına Шулай итеп җиңүчеләрнең дә билгеләре вакыт килеп җитте. Пьедесталга, ягъни беренче өчлеккә күчкәнче реклама карарга тәкъдим итәм. Аннары җиңүчеләр исемлеге белән танышабыз. Хөрмәтле дуслар, рөхсәт итегез җиңүчеләр белән таныштырып китәргә. Пьедесталның 3нче урыны. Яшь җырчы Эльмира Гилфанова язны бик яратам ди. Һәм моңа аның аргументлары да бар. Беренчедән тизрәк кышкы курткаларын салып, җиңелчәрәк күлмәктән йөрисе килә аның. Икенчедән без мәхәббәтем белән яз көне таныштык ди ул. Мәхәббәт. Кем микән Эльмираның сөйгәне? Әллә мин әйтәм теге клибында төшкән егет микән? Бу дөньяда бит барысы да мөмкин. Әгәр дә шулай булса, син Эльмира кышны да яратырга тиеш. Чөнки сез бит анда тавышласыз.
yumşaqına Apapar birdiklerredey Gümül qaya aşkına Yazılı şeyinde kışlarday Buran dolu köngül dolu Yaş yürekке yedirilip yana Mehabetsiz yaşap bulamay Yazılı şeyinde kışlarday Buran dolu köngül dolu Yaş yürekke yedirilip yana Mehabetsiz yaşap bulamay Terezelerden qarıyman Görünmidir izlerin Ayga tugil yılga tingdir Sensiz ötken günlerin Yazın şeyinde kışlarday Buran dolu köngül dolu Yaş yürekke yedirilip yana Mehabetsiz yaşap bulamay Yazın şeyinde kışlarday Buran dolu köngül dolu Yaş yürekke yedirilip yana Mehabetsiz yaşap bulamay Qarlarda yoq şeşke tutup Yanıma kilirsinmi Yağmılı qarashımdı Hep salındım diyersinmi Yazın şeyinde kışlarday Buran dolu köngül dolu Yaş yürekke yedirilip yana Mehabetsiz yaşap bulamay Yazın şeyinde kışlarday Buran dolu köngül dolu Yaş yürekke yedirilip yana Mehabetsiz yaşap bulamay Yaş yürekke yedirilip yana Mehabetsiz yaşap bulamay Mehabetsiz yaşap bulamay Yaş yürekke yedirilip yana Mehabetsiz yaşap bulamay Эллина Дәүләтбаеваның язга планнары яхшыдан. Ул сөйгәне белән җылы якларга, Төркиягә барырга җыена. Шулай итеп, ул кыштан туп-туры җәйгә барып эләгәчәк дигән сүз. Бер яктан карасаң, рәхәт әлбәттә. Кояш, диңгез, кымлык. Ә менә икенче яктан, безнең сыман кошлар кайтуларын күзәтү, буты белән су йөреп йөрү, корабликлар җибәрү. Эх, Эллина, кызыгасың гына кала бит, ә? Син минем язмышым клибы.
Absolute hit. Bu атнаның җиңүчесе беренче урын яулаучы клип. Ул иң күп тавыш җыйган булып чыкты. Узган атнаның премьерасы булып, топ клип программасына Айгиз исемле җырчыдан шактый дәртле, беләсеңме, яратам дип аталган җырына төшерелгән өр-яңа клибы килеп керде. Бу кайфны күтәргеч җыр яз башында бик тә урынлы миңа калса. Айгиз үзе язны бик ярата. Туган көне дә бит май аенда икән. Ә инде бу язда беренче альбомымның чыгуын көтәм диде Айгиз. 087 саннары. Бу клипның коды дуслар, тавышлар өчен. Tağları da sayrar kışım Eytir sizim eyde almayım Eğlenip gide başım Eğlenip gide başım Yanıma ışıp koydum Bilesin be yaratam Aşık edip künelime Var bir üzüme karatam Yanıma ışıp koydum Bilesin be yaratam Aşık edip künelime Var bir üzüme karatam Sabır ettin de biraz Canımı tulasıyınaz Yeneşem de sin bulganğa Benim dünyamı yoktu yaz Benim dünyamı yoktu yaz Yanıma ışıp koydum Bilesin be yaratam Aşık edip künelime Var bir üzüme karatam Yanıma ışıp koydum Bilesin be yaratam Aşık edip künelime Var bir üzüme karatam Çünkü bitsin üstüne Eyreli ömürlükte birge bulayık dime Birge bulayık dime Yanıma ışıp koydum Bilesin be yaratam Aşık edip künelime Var bir üzüme karatam Yanıma ışıp koydum Bilesin be yaratam Aşık edip künelime Var bir üzüme karatam Yanıma ışıp koydum Bilesin be yaratam Aşık edip künelime Var bir üzüme karatam Yanıma ışıp koydum Bilesin be yaratam Aşık edip künelime Var bir üzüme karatam Aşık edip künelime Var bir üzüme karatam Var bir yarattıram Hey! Hörmәтле дуслар, саубуллашыр алдыннан бер мәгълүмат җиткерәсем килә. Мәскәүдә яшәгән туганнарыгызга, якыннарыгызга әйтегез. 11 апрель көнне Кремль концертлар залында юбилей 5-нче мәртәбә Татар җыры фестивале узачак. 11 апрель көнне фестиваль тарихында булган барлык җырчылар да бер сәхнәдә җыелачак. Фестивальнең кунаклары Динә Гарипова һәм җырчы Алсу. Әлеге вакыйганы күрми калмагыз. Шуның белән бүгенгә топ клип хит парады Tamam. Язны бергә каршы алыйк. Һәм ушаткан клипларыгызга тавышлар юллыйк. 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап клипның кодын язып, һәм tmtv.online.ru сайтына кирип тә тавыш юллау мөмкинлеге барлыгын онытмагыз. Сезнең белән булдым мин Ильяс Газизов. Очрашканга кадәр. Пока.